Барыбер ышанмыйм. Мин аны ротага килгән беренче көнемне үк хәтерлим. Хезмәт итә башлау күз алдымда. Беренче сугышка бергә барып кердек. Минем сиңа бер тәкъдимем, дөресрәге үтенечем бар. Әйдә бу матавыкны үзебезнең арада гына тәмамлыйк. Фин татарын әсир буларак тапшырыйк, ә Зәйнуллинны миңа бир. Бу очракта синең үзеңә дә шик төшүе ихтимал дип курыкмыйсыңмы соң? Иптәш капитан, минем өскә бүген үк дошман снаряды төшәргә мөмкин. Бу мине дөресен әйтәм, нык куркыта. Ә кемнәрнеңдер шикләнүләреннән өркергә минем хакым юк, чөнки миңа бик зур бурыч йөкләнгән. Кукушка он, кукушка. Күке бит ул. Кукушка, все. Беләсең килсә, дускаем, А по широко борынгы распространенному урыс этому ырымы буенча күке русскому народному поверью, Убару. дорогой ты мой. Кукушка это постоянный оборотень. Что-то не слышал. Бер дә ишеткәнем юк. Башта шушында җырларны. Синең әтиең беркайчан белми, берни сөйләми иде. Менә, менә кил, күр, кара, менә. Менә кил, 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 күр, кара, менә. Менә күрдеңме, менә, менә. Менә, менә монда бер агачны, монда икенчесе, монда лидер утыра иде. Менә Вил әйтте. Менә шушыңа охшатып ясыйбыз диде. Әйе. Эчем, әй. Ябалак. Ну, менә бу җир... Куркылма! Ким, улым. Улым, туктале. Яткан ди Ленин кушта. Ярар, Ну, ярар. сезнең ише ахмакларны шандырыр өчен язалар да. Чит илләрдә гулять итеп кенә йөргән ул. Кем? Сезнең ише ахмаклар аның ялганына ияреп яшәдегез дә. Менә бу сиңа. Миңа. Ну, ну, дөресрәге мәчеткә. Мәчеткә. Субханалла. Ха-ха. Зур авыл. Элек тагы да зуррак иде. Тарала! Авыл зур, ләкин тәртип юк. Мәчет салдыр диделәр. Салдырдым, йөрүче юк. Мулла мәчетне гает көннәрендә генә ача. Формаль якларын мин мөфти белән тиешле кешеләр белән сөйләшермен. Кыскасы, бу авылның хуҗасы син. Ә авыл советлары колхоз бардыр бит. Идарә итә алмый торган үз идарә бар. Колхоз юк. Аның урынына нәрсәдер оештырдылар бугай. Кыскасы, син хуҗа. Юк. Алай булмыйдыр ул. Булдырсаң була ул. Була. Булдыра алмыйсың икән. Кит, гаепләмәм. Сез авылны шундый иттереп тасвирладыгыз. Монда кешеләр түгел, ниндидер иблисләр яшидер сыман. Иблисен белмим. Шайтаннар җитәрлек. Хуҗа бул. Үз идарәдә. Аның урынына калган нәрсәнең дә председательләре нәйме? Куркытып кына яшәргә кирәк. Сез миңа ярдәм итәргә тиеш. Ничек? Бу минем соңгы рейсы. Мин кайтып җитәргә тиеш идем көмеш туебызга. Мин 18 яшемнән бирле руль артында. Ә хатыным гомер буе мине көтеп уздырды. Башта кыюлыгымны җыеп, тәкъдим ясаганымны көтте. Аннан армиядан, инде рейслардан, юллар, юллар, элегрәк бер атна, ике айларга сузыла иде алар. Мин балаларымның беренче тапкыр атлап китүләрен күрмәдем, аларның беренче сүзләрен ишетмәдем. Минем бит гаилә белән җүнләп яңа елда каршылаганым булмады. Һаман акча артыннан чабылды. Башта кешеләрдән ким булмыйм дип машинага җыйдым. Аннары дачага, армиядән кайтуга арзан гына балдаклар сатып алдык та, ЗАГСка барып язылышып кайттык. Ә икенче көнне мин кабат руль артында идем. Минем бит хатыныма бүләк тә биргәнем юк. Менә бу беләзек. Аңа бүләгем. Сез бит аны тапшыра аласыз. Үтенәм, бирегез. Сез нәрсә, минем кулымны... Мин бит вәгъдә биргән идем. Миңа ярамый. Сез ул вәгъдәне тормышка ашырырга тиеш. Сез бит гади юлчы гына түгел. Соң минем кулдан гына килсә әгәр. Тагын алдыйсыз, ышанмыйм. Едем.